Мин сезгә ничек булыша алам? Кая? Карыйк әле. Кем нәрсә җибәрде икән? Карим өй эшләрен җибәргән. Рәхмәт. Алиса. Мин сезгә ничек булыша алам? Өй эшләрен компка күчер әле. 5 секунд. Күчердеңме? Әйе, әзер. Бүгенгә өй эшләре күпме? Өй эшләренең күләме уртача күрсәткечкә якыная. Син кайчан өй эшләрен юк диярсең икән? Сезгә Фәнсияр исемле кулланучыдан яңа хәбәр бар. Беләм, экранга чыгар әле. Карагыз. Эй, смайликлар тезгән. Кытай флагы, беренче урын, алкышлар. Кытайдагы фәнни конференцияда яхшы чыгыш ясагандыр инде. Молодец анысы. Но смайликлар белән генә көлке бит. Бу передне узган гасыр. Хәзер мин аңа шедевр төшерәм. Минем почти Федерико Феллини булуымны белсен әле. Смайликлар җибәреп ята миңа. Оят булсын әле. Фәнсияр дус, синең күп мәгънә салынган хәбәрне алдым. Так, нәрсә төшерергә икән? Исегезгә төшерәм. Сез Федерико Феллини рухында шедевр төшерергә теләгән идегез. Фәнсияр дус, уңышлы чыгыш ясавың белән котлыйм. Син булдырасың. Мин чынлап горурланам. Бераз көнләшәм генә. Так, хәзер видеоны бизәргә кирәк. Алиса булыш әле. Мин сезгә анимация өстәргә тәкъдим итәм. Давай. Кайсын сайлыйсыз? Традицион анимация, 2D вектор анимациясы, 3D компьютер анимациясы, motion графика, курчак анимациясы. Булары ни тагын? Миңа хәрәкәт итә торган смайликларда анимация. Аңлатам. Традицион анимацияда һәр кадр кулдан ясала. Бу бик авыр һәм озак эш. Ничек әле анда 1 секундлык видео төшерү өчен 25 кадр кирәкме? Нәкъ шулай. 1 минутка 1500 кадр. Акылдан язарлык. Бу вариант миңа бармый. Тагын ниләр дидең әле? 2D вектор анимациясы. Әйдә, күрсәт әле. Анысы ни була? Монда рәссам бер персонажны ясый, аны компьютер ярдәмендә хәрәкәтләндереп була. Без бүген рәсем дәресендә бака ясадык. Аны хәрәкәтләндерә аласыңмы? Әлбәттә. Карагыз. Кызык. Әмма дә ләкин миңа кирәкле бер түгел. Менә мин монда арыслан торуын телим. Мин янәсе аннан курыкмыйча Фәнсиярны котлыйм. Буламы? Бер авырлыгы да юк. Моңа ирешергә 3D компьютер анимациясы ярдәм итә. Әйдә, күрсәт тизрәк. Карагыз. 3D анимация персонажны 3 ясылыкта күрсәтә. Менә монсы өчен гашаган инде. Аңа хәрәкәт графикасы да өстәргә була. Тавышта истей аласыңмы? Әлбәттә. Менә, бик шәп. Мультикларда да шулай ясыйлардыр инде. Әйе. Ләкин анда бик күп кеше катнаша. Кемнәр инде ул? Таптым. Режиссер, рәссам, декоратор, аниматор, геройларны тавышландыручы актерлар, композитор, оператор, монтаж ясаучы. Булды. Хәзер алар турында да сөйли башласаң, Фәнсияргә дигән видеоны җибәрә алмыйча калам. Төшер әле мине.
Камера, атор, башладык. Фәнсияр, мин синең уңышларына бик шат. Минем өчен дә шатлан. Кара, мин нинди арыслан таптым. Урамнан бара иде. Хәзер мин аны өйгә алып кайтам. Тизрәк кайт. Бергәләп арысларны йөртербез. Пока.